Эфирда яңалыклары вакыты, студияда Лейсан Галиева, исәнмесез, бүгінгі шығарылышының төп темалары. Шартларсыз урам. Урсалада яшәүчеләр инде 30 ел куркынычсыз шартлар өчен көрәшә. Монда пенсионерлар яши, яшь балалар яшилар. Алар мәктәпкә шул аяк киемне буты белән йөриләр инде. Җаваплылык мәктәбе. Педагоглар һәм ата-аналар балалар тәрбияләү сорауларына җавап эзләде. Спикерның әйтәсе килгән төп фикере бүген яшүсмерләр өчен укытучы дус булырга тиеш, аларны тыңларга, киңәшен бирергә һәм дөрес юнәлеш бирергә тиеш. Юмор кичәсе. Татнефть профсоюз тапкырлар һәм шаяннар лигасының ярым финалы узды. Бергә җыяй, бергә сөйләшәбез, кем беләндер аралашабыз, танышабыз. Утыз ел дәвамында шешелмәгән мәсьәләгә нокта кую максатыннан безнең Төшерү төркемен Урсала микрорайоны Заречный урамында яшәүчеләр чакырды. Бу урамның төп проблемасы норматив юл, яктырту һәм җәяүлеләр өчен шартлар булмау. Халык белән Алсу Мәҗанова аралашып кайтты. Урсала микрорайоны Заречный урамында юллар менә шушындый хәлдә. Халык әйтүенчә, бу урамга инде 30 ел. Шуңа да карамастан, бу юлда бер вакытта таш та, асфальт та җәелмәгән булган. Монда инде җәяү йөреп булмаган сүз белән әйтү кирәк тә түгел. Барысы да күренеп тора. Көн сайын бу урамда яшәүчеләр бу төп инфраструктура элементларының булмау аркасында интегә. Асфальт һәм тротуарлар урынына аларның үзләре салган сукмаклары, юллары гына бар. Алар яңгырлы һава торышында балчык тузагына әверелә. Җәяүләргә үз гомерләрен куркыныч астына куярга туры килә. Без килүгә һәр йортның бер вәкиле җыелышка килгән иде. Шулар арасыннан бу урамда иң беренчеләрдән булып йорт салучыларның берсе Фәния Умарова. Ул безнең урамда цивилизация булмады, юк һәм булачагына ышаныч та юк дип зарланды. Нам обещали, имеш 2020 елны ясыйлар юл. Аллага шөкер, уже 25 ел бетеп бара. Юлыбыз һаман да юк. И хәзер әйткәннәр уже 27 елга имеш юл ачыла. Була только ул ничәнче елны многоточие, ничәмә еллардан соң белмибез. Самое страшное, монда не бу хатынның ире 9 ел постельдә онкология белән ята, и парализованный ята. Скорый чакырып булмый. Беләсезме, скорый ана тегендә бер вакытны китеп, туда аничка без керәбез дип торалар. Халык борчыла, чөнки яңгыр сезоны башланды, бу алар өчен елның иң авыр вакыты. Димәк, җәмәгать транспортына шулай ук кибетләргә һәм башка социаль объектларга бару кыенлаша. Машина йөртүчеләргә дә бу урамнан узу үзе бер квест. Бер чокырны урап узсаң, икенчесенә эләгәсең ди халык. Урамнарында актив яшәүче Артур Хәйруллин шәһәребезнең төрле инстанцияләренә йөрүне үз өстенә алган ират. Бер тапкыр да бу юл ясалмаган инде. Үзебезнең көчебез белән бу юлны кыш көндә чистартабыз. Яз көне пычракны чистартып булмый инде. Бик авыр хәлдә бу юл. Безнең үтенеп сорыйбыз инде бу юлны ясарга инде. Ничек тә булса да, асфальт та булмасын, щебень белән. Чөнки монда пенсионерлар яши, яшь балалар яшилар. Алар мәктәпкә шул аяк киемне буты белән йөриләр инде. Җирле халык мөмкин булмаганны сорамый, бары тик заманча торак районда булырга тиешле таләп итә. Сыйфатлы юл, уңайлы тротуарлар һәм яктырту. Ишек алдында да дим караңгы, урамда да дим караңгы. Урамнан кайтканда лайга бата-бата, эте йөрләре җыри, бер нәрсә күренмәй. Үзе пычрак, үзе караңгы. Алар ниһаять безнең тавышыбызны ишетерләр һәм барлык яшәүчеләр өчен куркынычсыз һәм уңайлы шәһәр мөхите булдыру буенча эш башланыр дип өметләнә. Ләкин шәһәр һәм район башкарма комитетында юатучы җавап булмады.
Кызганычка каршы шәһәр һәм районда юл инфраструктурасының барлык проблемаларын да бер үк вакытта хәл итү мөмкин түгел. Ел саен юлларны ремонтлау өчен шикләнгән акчалар бүлеп бирелә. Һәм беренче чиратта транспорт чаралары да, җәяүләр дә, хәрәкәт дәрәҗәсе югары булган участокларда эш алып барыла. Аннары күп балалы гаиләләр яшәгән районнардагы юллар исәпкә алына. Без аңлыйбыз, күп урамнар ремонтка мохтаҗ, шуңа күрә эш этаплап шәһәрнең төрле почмакларында алып барыла. Заречный урамын юл эшләре планына кертү мәсьәләсе бюджетны формалаштыру һәм киләсе чорга ремонт программасын эшләү процессында каралачак. Алсахмаджанова, Олег Павлов, Яңалкар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Ел башыннан Татарстанда 19167 гаилә ана капиталы хисабына торак шартларын яхшырткан. 15507 гаилә аларны торак кредитларын түләүгә, 3660 гаилә торак сатып алуга һәм төзүгә җибәргән. Торак сатып алу Татарстанда ана капиталын куллану өчен иң популяр юнәлешләрнең берсе. Гаиләләр кооперативка керергә яки кредит алырга мөмкин. Шулай ук ана капиталына йортны кредит акчаларыннан башка төзү мөмкинлеге дә каралган. Акчаны торак шартлар яхшыртуга балага 3 яшь тулгач тотарга мөмкин. Кредит буенча төп бурычны яисә беренче кертемне түләү искәрмә булып тора. Бу очракта ана капиталы акчаларын бала туганнан яки уллыкка алынганнан соң ук салырга мөмкин. Балалар өчен куркынычсыз мөхитне ничек тәэмин итәргә? Яшь буыннан аңлы, инициативалы һәм җаваплы кешеләрне ничек тәрбияләргә? Бу һәм башка сорауларга безнең төшерү төркемендә булган практикага юнәлтелгән семинарда җавап алырга мөмкин иде. Әлеге минутларда Адымнар гимназиясендә семинар бара. Аның темасы бүген яшүсмерләр белән ничек эшләү. Спикерның әйтәсе килгән төп фикере: бүген яшүсмерләр өчен укытучы дус булырга тиеш, аларны тыңларга, киңәшен бирергә һәм дөрес юнәлеш бирергә тиеш. Кто недавно отдыхал? Вообще-то сон — это тоже отдых. Спасибо. Ольга Галанина мәгариф психологиясе өлкәсендә тәҗрибәле белгеч. Семинарның төп хәбәре яшүсмерләр белән аралашу һәм үзара бәйләнешкә дөрес һәм аңлы караш мөһимлегендә иде. Үсеш чорында яшьләр аеруча сизгер, шуңа күрә аларның ихтыяҗын аңлый белү, аларның психоэмоциональ торышының үзенчәлекләрен исәпкә алу һәм коммуникацияның эффектив ысулларын куллану мөһим дип психолог. Будем говорить о том, почему у наших подростков ярко выраженный деструктивный интерес. Ни өчен безнең яшүсмерләрнең кызыксынулары аеруча интернет киңлегендә? Бүген нәтиҗәле ярдәм күрсәтә алмаган белгечләрнең проблемасы нәрсәдә? Нигә аларның кайберләре вакытында реакция бирә алмый? Психологик, педагогик яктан нинди куркынычлар булуы турында сөйләшәчәкбез. Не обладают, например, знаниями специалисты, которые не могут вовремя отреагировать, да, на ситуации, выстроить эффективное сопровождение психолого-педагогическое. Хәзерге дөнья яшүсмерләргә күп мөмкинлекләр бирә, ләкин шул ук вакытта һәр адымда аларны виртуаль чынбарлык, социаль челтәрләр, яшьтәшләр басымы, реклама көтә. Булар барысы да яшүсмернең дөньяның катлаулы һәм еш кына каршылыклы картинасын формалаштыра. Монда яшүсмерләрнең мөстәкыйль һәм җаваплы сайлау күнекмәләрен үстерү мөһим. Бу гаилә, мәктәп, җәмгыять һәм яшүсмерләр үзләре тырышлыгын таләп итә торган комплекслы бурыч. Мы сами взрослые их сделали иждивенцами. Без үзебез бүген балалар өчен барысын да хәл итәбез. Кая барырга, кайсы түгәрәкләргә йөрергә, нинди нәтиҗәләргә ирешергә, кайсы институтка укырга барырга, хәтта кем белән тормыш корырга икәнен дә әйтәбез. Шул ук вакытта аларның мөстәкыйль үсүләрен телибез, ләкин алар бала чакта һәм яшүсмер чорында билгеле бер сайлау ясарга өйрәнмәсә, алар мондый булмаячак. И хотим, чтобы они были самостоятельными. Но такого не бывает, если они не научатся на этапе детства и подросткового возраста самим делать определенный выбор. Әгәр өйдә яшүсмерләр белән ата-аналар аралаша икән, мәктәптә укытучылар. Яшүсмерләр белән эшләүче бу белгечләрнең психологик осталыгын арттыру куркынычсыз мөхит булдыру юлында мөһим адым булып тора. Һәм анда һәр бала үз потенциалын ачып, сәламәт шәхес булып үсә алачак, дип саный семинарда катнашучыларның берсе.
Данный семинар для меня является большим таким толчком для самого. Бу семинар минем өчен үсәргә зур тәргеш, чөнки без һәрвакыт балалар белән эшлибез. Без җәмгыятьтә яшүсмерләрнең тәртибен күзәтергә тиеш. Ул югалып калмасын өчен. Бүген яшүсмерләргә мәгълүмат күп һәм без аларның нинди мәгълүмат алуын контрольдә тотарга тиеш. Әлеге уку безне дөрес юнәлештә үсәргә өйрәтә. Ребенок мы должны корректировать. А вот данное обучение как раз нас направляет в правильном направлении. Аннары семинар сыйныф җитәкчеләре һәм укучыларның ата-аналары катнашында дәвам итте. Алсу Ахмаджанова, Олег Павлов, Яңа Карабакта, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлбәттә, эшмәкәрләр өчен бердәм ачык ишекләр көне узачак. Үз эшчәнлеге турында белешмәләрнең ачыклыгын арттыру максатларында 2025 елның 13 ноябрендә 12 сәгатьтән 16 сәгатькә кадәр Татарстан буенча кулланучылар хокукларын яклау һәм кеше иминлеге өлкәсендә күзәтчелек буенча федераль хезмәт эшмәкәрләр өчен бердәм ачык ишекләр көне оештыра. Консультацияләр шулай ук Әлмәт, Лениногорск, Сарман, Мөслим районнарындагы территориаль бүлегендә дә биреләчәк. Аның өчен алдан язылу сырала. Элемтә өчен телефон 8553 22 65 14. Узган якшәмбе кичә юмор бәйрәменә әверелде. Нефтче мәдәният сараенда Татнефть профсоюзы оештыручы тапкырлар һәм шаяннар клубы лигасының ярымфиналы узды. Күңелле чарада без дә булып кайттык. Татнефть профсоюз тапкырлар һәм шаяннар клубы лигасы финалга чыгу өчен көрәшергә әзер булган иң яхшы командаларны җыйды. 12 команда барлык тамашачының да күңелен күтәрде. Ничего не замечаете? Покрасилась? Нет. Постриглась? Нет. Может, макияж? Нет. Ногти сделала? Ну нет. Ой, скажи, а ты вообще ухаживаешь за собой? Татнефть профсоюзы әгъзалары иң яхшы юмористлар титулы өчен генә көрәшеп калмыйча, биредә алар инешкә генә юмор астында иң төп профсоюз өстенлекләре, шулай ук эштә килеп чыккан төрле ситуацияләрне ачалар. Ә бит һәр шаярда дөрестлек өлеше дә бар. Ничего себе! Как зовут? طارق أبو السعود ظريف عبد الله سيد زيد أحمد زيد. Мишарин, что ли? Нет, я египтянин. Да? Ну тогда рассказывай про свой Египет. А что рассказывать? Тут смотреть надо. А почему одна пирамида черная? А теперь у нас тоже здание Татнефти есть. Лесен Гавриличева bir ел элек кенә клубта уйный башлаган. Бәләкәй чактан ук шигырьләр язып аларны сәхнәдән укып катнашканы булгач, бу уенда уйнау аның өчен җиңел бирелә. Гәҗиткә мәкаләләр язу тәҗрибәсе дә бар. Шуңа да мөгаен шаярулар язуда үзе дә катнаша. На муравейник села я. Ты Настя! Бергә җыяй, бергә сөйләшәбез, кем беләндер аралашабыз, танышабыз. Үзенчә бик шундый ничек дияргә менә. Говорят же, есть вот Новый год волшебство. Вот үзенчә шундый волшебство инде ул безнең профсоюз. А что ты делаешь? Высаживаю? Так, слушай. Рөстәм Хуҗин өчен дә бу ел уенда дебют булды. Ул Әлмәт территориаль беренчел профсоюз оешмасының тамырлар командасы өчен уйный. Бу җыелма команда төрле бүлекчәләрдән вәкилләр җыйган. Юмор остасы командада шаяртулар булдыру процессы белән уртаклашты. Вот и поэтому нам нужны хорошие номера. Артем, не переживай, у нас есть номер, который точно понравится зрителю. Сидим вечерами, у нас есть режиссер, с ним смеемся, он что-то предлагает, мы меняем, добавляем, что-то по работе, что-то так. И вот компонуется целый хороший материал у нас. Татнефть профсоюз лигасы финалына Әлмәт территориаль беренчел профсоюз оешмасы, корпоратив университет, скважиналарны җир-асты ремонтлы идарәсе, химсервис, Таграс РС, Браучылар һәм биотех командалары керде. Алар иң яхшылар исеме өчен көрәшне 20 декабрьдә дәвам итәчәк. Ознакай районында шахмат үсешенә аеруча зур игътибар бирелә. Шәһәрнең шахматчылар клубында оештырылган муниципаль турнир шуны раслый. Анда спортның әлеге төрен үз иткән мәктәп укучылары катнашты. Турнирны мәгариф идарәсе балалар иҗаты үзәге белән берлектә оештырган. Ул 3 этаптан тора. Беренче этапны безнең төшерү төркеме дә күреп кайтты.
Азнакайның шахмат клубында бүген 40-ка якын бала шөгыльләнә. Алар төрле ярышларда, турнирларда актив катнашып килә. Ә бүгенгесе балаларның көзге каникул вакытына туры килә. Уйнаучылар 1-11 сыйныф укучылары, барысы 36 бала. Араларында әле күптән түгел генә шахматка килүчеләр дә бар. У меня братишка начал играть в шахматы. Начал ходить в кружок, потом и я стал ходить в этот кружок. Первый раз в турнир хожу. Төп кагыйдәләр белән танышып, җирәбә салганнан соң шахмат залында уеннар башланып китте. Һәр уенга 10 минут вакыт бирелде. Уеннарның баш хөкемдары Серин Салихов сүзләренчә, бүген район һәм шәһәр мәктәпләрендә, балалар бакчаларында шахмат бүлмәләре, шахмат почмаклары уңышлы эшләп килә. Авылларда да балалар шахмат белән шөгыльләнәләр. Район, республика күләмендә ярышлар үткәрелә. Әле менә үткән атналарда гына безнең Урсудан кунаклар килде, 20-гә якын балалар килеп, шундый катнаш үзара район бу инде әйтергә хәзер республика уровеньдә үткәрдек ярышлар, бик матур иттереп. Балалар өйрәнделәр безнең хәзер сәгатьләр белән уйнарга, аны бик кирәкле бер. Элекке вакытларда без уйныйдык сәгатьсез шахмат кына. Хәзер безнең бөтен инвентарьда бар, шахматлар, сәгатьләр барда җитәрлек. Балалар өчен, шахмат уйнар өчен бөтен уңайлыклар да бар. Балалар зирәклек һәм акыл ягыннан көч сынашып, үзара аралашып, вакыт мизгелләрен истә калырлык итеп үткәрделәр. Соңыннан җиңүчеләргә бүләкләр тапшырылды. Илмира Шарифуллина, Алмаз Иксанов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шелтәренә күреп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Моннан тыш сез үзегез дә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннарыгыздагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгенге шулар иде. Мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булышабыз. Исән сау булыгыз.